Ассаламу алейкум, мухтарам миллеттешлер. Бүгін якшембе шығарылышында, һәр вақыт тағыша, атна дауымында миллеттешлеріміз тұрмышында болған қайбір мүхим уақиғаларыны барларбыз. Студияда мин Инсаф Абдулла. Қайбыш райында нәшер етілуші Қайбыш таңнары газетісіна 85. Аңа 1933 жылда негіз салына. Түрлі йылларда түрлі есімлер білен аталып ертілі. Колхоз бригадасы, Йылдыз, Авангард, 1993 жылдан Қайбыш таңнары. Газет районда бірден бір массы көлем мәғлімет шарасы. Қайбышшылар райондағы барлық уақиғалар білен шушы газетсіздан ұқып таныша, бір шуларында әлігі матбуғат шарасы аша жеткірі. Қайбыш таңнарының ішчәнлігі редакция коллективі білен Гүлия Садықова танышып қайтты. Біз Қойбышта район үзәгі Олы Қойбыш ауылында. Бүгін бұ түбәкте 15 мінге яқын кіші яши. Район составына 60 ауыл кіре. Тотарлар, руслар, шуашлар, дус тату ғымыр кешірелер. Хәм барсы да яратып, Қойбыш таңнары газетсін алдыралар, уқилар десек, бір де ялғыш болмас. Район уақиғалары иң өткін хабарлар білен газеты битлері аша танышалар. Міне біз де бүгін шушы редакцияда қунақта, юқтаңына түгіл. Газетының юбилейі 85. Әңгімедәшіміз Луиза Мағыс қызы Сұңғатулина. Қойбыш таңларында 1994 жылдан берлі, 2013 жылдан мұхарир. Танышуны еңілік Қойбыш таңларының бой тарихын барлаудан башладық. Қазіргі уақытта Қойбыш таңлары ісінің білен шығушы газета 1933 жылда колхоз бригадасы ісінің білен шыға башлаған. Оның енді бірінші редакторы Ислам Қиянов болған. Татар тілінде нәшір етілген, оннан соң енді рус тілінде нәшір етіле башлаған. Колхоз бригадасы газетасында өз заманында, соғыс жылдарында ұлық жазушы, Татарстанның халық шағиры Шәукәт Ғалиев ішлеген. Газетада тарихшы Исмағил Рәмиев та ішлеген. 61 жылда газетаның есімі коммунизм маяғы деп өзгертілі. 62 жылда Қойбыш районын Опас районына қошу себепле газета тарқатыла. 1991 жылда Қойбыш Опас районы составынан айырылып шыға, районның өз газетасын бұлдыру бұрышы қойыла. 1993 жылының 12 мартында оның бірінші саны басыла. Бұл біздің зор оңышыбыз болды дей, ол уақыттағы район башлығы Азат Ханифатуллин. Біріншіден есімін ойладық. Нешен Қойбыш таңнары? Чөнки яңа тізген район. Таң ата, таң аттан кен туға. Міне шушы атқан таңның, туған кеннің, әр кені Қойбышқа өзгеріш кетірер. Қойбышқаның моторлығын көрсетіп бары деп, міне шулай деп Қойбыш таңнары деп атады газетаны. Екіншіден енді бірінші номер бетінде ол тарих үшін керек бола. Шунаңа біз міне бір ай, бір тапқа тізіп бітірдік, бастырдық. Яңадан бетердік, ертігансын, яңадан тізе баштадық әйімі. Бірінші мұхарир етіп Шулпан ханым Камалиева сайланып қойыла. Бүгін енді башқа үлкеде ішілесе де редакция білен әлімтені үзмей, оралашып тұралар. Ол шақтағы батырлықларын, ол шақтағы біз нерсе ішілегенде мен әні қазір батырлық деп саным. Чүнкі қолға қалем алып, әзірек қалем шарлап қараған болсақ та, бүтін район халқы ішін район газетін башлап жіберу. Ол енді зор жауаптылық болғандыр. Жетекшілер ол вақыт бізге шандылар, біз ендаларын ұшаныштарын ақларға тұрыштық. Башта газеті 1-2 сан татар тіліндегіне шықты. Районда біздің татар, рус, хәм, шуаш, милләті вәкілері ешеген көре. Ихтияш келіп туды рус газетсіна әлемін қатырлим. Газетінің бірінші санын мәктепнің рус тілі хәм әдебиетті ұқытушысы София Гаязының үйіне барып, татар мәкәлелерін русшаға тәржіме етіп, Қойбыш таңларының бірінші Кайбицкий зөрі деген рус санын дүния көрді. Түрлі йылларда түрлі есім білен оталса да, газета өз езін, өз тұтқан қибласын юғалтмай. Бүгін де өзәкте район тұрмышы ауыл халқының мәнфәғәтләрі. Экология, социал өлке, мәдәният, юл йөрү иминлеге, мәғариф, ауыл хужалығы тұрмышы, сәләмәтлік һәм башқа темалар яқтыртыла. Ғади ауыл хызмәт кешеләренә дан жырланыла. Районда эшләүче журналистлар бүтін теманы да яқтыртырға әзір болара дейшілерінде. Газета отнаға 2 топқы рус хам тотар тілерінде 4 битлі болып басыла. Коллективта 10 кіші ішлі. Әйтерге керек Қойбыш таңлары республика районларында шығушы ең оңышлы газеталарының бірсі. Мұны оларының ерішкен оңышлары да расылай. Биыл енді біз Россия көлеміне барып жеттік. Россия Федерациясының ауыл қожалығы министрлік бөлекледі. Анарысың
шахсен үзем Россия президенті Владимир Путин жетекшілігіндегі «Правда и справедливость» фондының конкурсында қатнашып, лауреат болып танылдым. 2 ел реттен енді біз Татмедиа акционерлік жәмғиеті тарафынан 2016-шы һәм 2017-шы елдарда лидер болып танылдық. Чөнки біздің әлі газетаның электрон версиясы да бар. Бүгінгі күнде біздің газетаның тиражы ол 3000-ге яқын болса, енді біздің Қойбеш таңдарының сайтында 8000-нен артық кіші тіркелген. Газетаның нәтижелі шләуендә штаттан тыш хәбәршілерінің де үлішләрі зор. Мен өзім рус бәрлі башы, орта тұбғымын білім беру мәктәбінде татар тілі һәм әдәбият оқытушысы. Шол параллель рәвештә ижад берләшмәсе җитәкләп киләм яш берләр. Без Қойбеш таңнары газетасы белән нык элемтәдә торабыз. Шулай темаларны киңәйтсен, киңрәк җәелдерсен, балаларга, балалар иҗатына күбрәк урын бирелсен иде. Ә бүген Қойбеш таңнары газетасының юбилее уңайыннан район ярдәмендә зур бәйрәм оештырылды. Тантаналы чарага дәрәҗәле кунаклар чакырулы иде. Қойбеш таңнарына Татарстан Республикасы президентының рәхмәт хаты тапшырылды. Газетаның бүлек мөхәррире Минғазиз Миншахит улы Сыңғатуллин һәм хәбәрче Людмила Михайловна Путятинская Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр хезмәткәре исеменә лайык булдылар. Қойбеш таңнары газетасы яшәсен. Ул тагын да зур үсеш кичерергә тиеш дип саныйбыз. Без аңгар үзебез яктан һәр вакыт ярдәм итәчәкбез. Бергә матур нәшергә насыйп булсын. Киләчәктә дә каләмегез үткер, сүзегез нык, рухыгыз бай булсын. Гүлия Садыйкова, татарлар, Қойбеш районы. Безнең халык моңлы халык, җырлы халык. Тормыштагы кичерешләр, хисләр безнең җырларга күчеп, безне юатып та, өметләндереп тә, рухландырып та тора. Иске Казан түгәрәк уен татар фольклоры фестиваленә җыелган үзешчәннәр моны кабат-кабат дәлилли. Татарстан Республикасының мәдәни тормышында аерым урын алып торган әлеге фестиваль 9-нчы тапкыр үткәрелде. Безнең төшерү төркеме бәйрәменнән нинди хис тойгылар белән кайтты? Сүз Роза Дятуллинага. Иске Казан түгәрәк уенына рәхим итегез. Без Биектау районы Шәпши авылында кунакта биредә Иске Казан түгәрәк уены фольклор республика фестивале бара. Татарстан Республикасының 24 районыннан 46 коллектив катнаша. Җыр моңга күмелгән бәйрәмдә самовар да кайный, табада шыжылдап кызган коймаклар да бөтен авылга тәмле хуш исләрен тарата. Бүген Шәпше авылында зур бәйрәм. Иске Казан түгәрәк уены фестиваленә халык иҗатына битараф булмаучылар җыелды. Ансамбльне оештыручыларның берсе Зөлфира Паханова Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре һәм инде Вәсимә ханым Мостаева. Олар иң беренчеләрдән булып, моннан нәкъ 48 ел элек оешкан ансамбль, без инде аларның дәвамчылары. Халкыбызның гыруф гадәтләрен өйрәнү буенча бик олыш алып барабыз. Менә бәйетләр дисеңме, мөнәҗәтләр дисеңме, менә соңгы вакытта токмакларга тотындык, йолаларын күрсәтәбез. Татарстан Республикасының традицион мәдәниятне үстерү үзәге тарафыннан 2010 елдан оештырылучы бу фестиваль конкурс формасында уздырыла. Шәпшегә бик җитди сайлау турлары аша узган чыгышлары фестиваль таләпләренә туры килә дип табылган коллективлар килгән иде. Чыгыш ясаучы ансамбльләргә таләпләр чыннан да елдан ел югарырак куела. Катнашучылар исә елдан ел яңа күренешләр, җырлар борынгыдан килгән йолаларны торгызып, жюри игътибарына тәкъдим итәләр. Хәзерге көндә җәмгыятьтә халык иҗатына, үзебезнең тамырларга игътибар артты. Ул хөкүмәт тарафыннан, кешеләр тарафыннан бу фестивальнең үзенчәлеге нәрсәдә? Монда шин халык сәнгатен без күтәрергә тырышабыз, аны танытырга тырышабыз. Әйе, халык сәнгатен күтәрүдә улларның роле зур, күргәзмәдә катнашучылар да моны сызыклый. Кеше кул ише белән эшләгән бөтен әйберне карый. Менә чиккән куялыкларыбыз бар. Аларны бик кызыксынып карыйлар. Ничек эшләделәр икән моны? Ул бит инде электән килгән әбиләребез, әниләребез чиккән әйберләр бит инде алар. Хәзер менә шуларны без дә үзебезнең әниядән алган
шул кулыштарыбызны яштарге күрсәтәбез үрнәк итеп. Быелгы Иске Казан түгәрәк уены балалар фольклор коллективлары күп катнашуы милли мәдәниятебезнең югалмауына ышанычны ныгыта. Балалар коллективы белән килдек, әле балалар коллективы белән беренче тапкыр бу конкурста катнашу. Менә яңа уен кораллары, гүсләләр алып килдек бүген. Аннан соң инде менә дефте, кубызда, сырнайда һәм курайларда уйнаячаклар балалар. Шулай ук гүсле дигән уен коралында уйнаучыларының күбәюе дә сөендерә. Яңарыш күзәтелә. Безнең инде онытыла барган уен кораллары күбәйә. Олшаның сәнгәт мәктәбеннән Альберт Гайнетдинов төрле музыка уен коралларын үз итә. Йотаган ансамбле белән бергә гүсләдә уенына аеруча якын итә. Менә шушы гүсле ансамбле номинациясе бар. Именно мында гүсләчеләр менә барсыра килүчеләргә мөмкинлек бар. Уни үйрәнгәннәр дә монда чакырталар. Йөзек салу дигән күренешне күрсәтербез дип торабыз инде җиңеп кайтырбыз дип уйлыйбыз. Бәйгенең төп максаты татар халкының гореф-гадәтләрен барлау, аларны саклау һәм яшь буынга тапшыру, төрле төбәкләрдә иҗат итүчеләрне бергә туплап аралаштыру, методик ярдәм күрсәтү. Бу күркәм традициянең гомере озын булсын. Роза Диятуллина, Татарлар, Биектау районы, Шәпше авылы. Дин иреге булдырылганнан соң милләттәшләребез аның нигезләрен өйрәнүдә төрледән төрле чаралар булдыра. Төмән өлкәсендә имамнарның гына белемен арттырып калмыйлар, гади халык белән дә эшлиләр. Һәр вакыт төрледән төрле курслар оештырыла, якшәмбе мәктәпләре эшли, форумлар үткәрелеп тора. Хайбар вакытында, именно такое событие было, Хайбар, ишәкләрне тыйды, ярамый иде. Мөселманнар өчен ашарга рөхсәт ителгән ризыклар мәсьәләсе аудиторияда зур кызыксыну һәм кызу бәхәс тудырды. Хәләл һәм хәрәм турындагы сораулар белән имамнар һәр көн диярлек очраша. Аңа төгәл җавап бирү өчен Төмән өлкәсе диния нәзарәте һәр даим дини белемнәрне яңартып тора. Сәлимҗан Саматов өчен мәсҗид аның төп эш урыны. Казан ислам университетын тәмамлаган. Моннан 14 ел элек Киндерле авылына күченеп килгән. Бер үк вакытта ул әле Төмән өлкәсенең Түбән Тауда районы имам хатыйбы Бода. Районда гомумән 6 мәсҗид һәм бары тик Сәлимҗан хәзрәтнең генә дини белеме бар. Бу курслар шул белемнәремне яңартып алу өчен менә дигән мөмкинлек ди ул. Бу семинардан да төп максат авыр булган хәзерге современный хаятта ичимләре бик кыйм булган мәсьәләләрне менә шу устазлардан сорап шуны белеп алабыз. Ва хамда бүтән Төмән өлкәсендәге кыры авыллардан киләде кешеләр алар белән сөйләшәбез. Сезләрдә ничек мәсьәләләр ничек эшләйде, ничек уздырасызлар? Хәзер безнең Төмән өлкәсе бүтән Россиягә ханафи мәсәбендә. Россия ислам университеты программасы нигезендә оештырылган курслар 3 көн дәвамында бара, елга 4 тапкыр. Курсларны оештыручы Төмән өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте каршындагы ислам мәгърифәт үзәге. Мондый төр белем бирү программалары Россиянең күп кенә башка төбәкләрендә дә бар. Төп максат дин әһелләрен белемле итү. 4 ел элек кадрлар җитмәве дә кабыргасы белән торды. Ул шахта имамнарга һәм якшәмбе мәктәпләрендә укытучыларга аттестация узуны керттеләр. Бүген сыйфат күпкә югары диялар. Безнең авылларыбызда теге пенсионер имамнар булса, бүгенге көндә яш имамнар уже аларның урынын ала башладылар теге. Имам булып, имам ярдәмчесе булып, шулай ук семинарларда безгә килгән укытучыларга сорау биргәндә дә бүгенге көндә уже имамнарыбыз теге бер төрле уже гади сораулар бирмиләр, бер диндә бер тирән булган мәсьәләләрдән сораулар бирәләр. Аудиториядәге күп кенә студентлар инде пенсия яшендә Нәфисә Тусмөхәммәтоваға дини белем алуға тәргиш бабасы биргән. Яш чакта мөмкинлек булмады, ләкин укырга бер кайчан да соң түгел ди ул. Нәфисә ханым Сәйит авылында дини оешманы җитәкли. Менә хәзер инде яш олгайгач, без хәзер дин юлына баскач, без дин белемебезне көчәйткебез килеп торады. Ә яшьләр, алар яшьләр уйлайдылар, әле безнең вакыт җитмәгән. Менә безгә дә килер вакыт. Менә сезнең хәзер буш, сез пенсияда, сез буш. Ә безнең әле бушлык юк. Менә без укыйбыз.
Әмен аларға айтам, сіз қазір білімні тезірек аласыз бізге қарағанда. Міне бізге қазір ауырырақ. 4 yıl devamında Tümen ülkesi Müslümanları diniye nezareti İslam oku yurtlarına 25 yaş şakırtına jibergen. Olarının koytuğun tüzümsizlik bilen küteler. Tübekte 113 mahalle. Kubisine imamlar kerek. Müslümanlar için Yakşembi Mektebi İslam Mağrifet Üzeginin tağın bir yönelişi. Mündi mekteplerinin sonu Tümen ülkesinde 18. Bugün biri de sonu dersler. Okuşular imtihan tutalar, hem sertifikatlar olalar. Бүгінгі күнде на бірінші группа теге выпускаться айте білімнәрі шақтай болды. Олар оқырға келгенде көп-көп сұраулар берселер. Қазір индалар бүгін өзләрі де әзір қой бір сұрауларға уже бүтән кішілерге жауап берерге. Шолай көрсетті группаларда кішілер артып отыра бір түрлі кішілер туғанларын, көршілерін шақыралар. И хам шол іші бізден дальше давам итерген ниятлеп торабыз. Түбәктәге Якшәмбе мәктәбе укытучылары да аттестация узалар. Дәресләр атнага бер тапкыр уза. Программада гарәп теле, Коръән уку һәм ислам нигезләре. Укучыларның яшьләре 5 яшьтән башлана. Мондагы белемнәр минем тормыш юлымда хәзер зур үсеш алды. Менә мин инде беренче намаз укый башладым 6 ай эчендә уже көндә 5 тапкыр намаз укыйм. И тормышымда менә ислам канунлары белән яшәргә тырышам. Лекциялар, семинарлар, устаханәләр Сибирдәге мөселман хатын-кызларын да җәлеп итә. Алар арасында иҗтимагый оешмалар активистлары, эшкуарлар, хуҗабикәләр. Әңгәмә темасы төрле. Бүген алар Кырымнан килгән кунаклар белән хатын-кызның җәмгыятьтә тоткан урыны, роле турында сөйләштеләр. Бүген безләр иншаллах бүтән мөселман кызларыбыз, кардашларыбыз белән бер-бер башта дини мәвзуларыбызга эсасланып, соңра да рухият саасында безгә белле булган база мәгълүматларга күрә тәртиплеп, иншаллах файдалы бер семинар кечермәгә планлаштырабыз. Хатын һәм әни роле дә исемлектән төшеп калмый әлбәттә. Төп шигар замана мөселман хатын-кызы, белемле һәм актив. Гүлия Садыйкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Әхәзер Чистай шәһәренә юл тотыйк. Биредә республика күләмендә күп милләтле Татарстан Республикасында татар теле инновацион технологияларны гамәлгә ашыручы дигән темага фәнни гамәли конференция узды. Әлеге чара Гомәр Усманов исемендәге Чистай авыл хуҗалыгы техникумы тарафыннан үткәрелде. Конференция эшчәнлеген хәбәрчебез Гөлия Садыкова да күзәтте. Гомәр Усманов исемендәге Чистай авыл хуҗалыгы техникумы 1920 елда ойыша һәм әле дә уңышлы гына эшчәнлек алып бара. Бүген биредә 5 белгечлек буенча 800-дән артык студент белем ала. Бүген әлеге оқу йорты үзенә мәктәп һәм урта һөнәри белем бирү учреждениеләренең татар теле һәм әдәбияты укытучыларын җыйды. Республика күләмендә күп милләтле Татарстан Республикасында татар теле инновацион технологияләрне гамәлгә ашыручы дигән темага конференция оештырылды. Бу темага башланган конференция Татарстан тарихында, мин моны бердә курыкмыйча әйтә алам, беренче мәртәбә. Әлбәттә, тема бераз яңгырашлы. Әмма дә ләкин нәрсәдән дә башларга кирәк. Шуңа күрә бүгенге конференцияның төп максаты бигрәк тә татар телен укыту да инновацион педагогик технологияләр. Икенче яктан татар теленең куллану дәрәҗәсен арттыру һәм өченчесе милли хисләрне кузгатып җибәрү. Конференция беренче тапкыр үткәрелә. Ул Татарстан Республикасында оешкан урта һөнәри белем бирү учреждениеләренең директорлар шурасының эш планына кертелгән. Бүген конференцияда 21 районнан 26 мәктәп һәм урта һөнәри белем бирү учреждениесе вәкилләре катнаша. Нәрсә соянаш? Бүгенге көндә Татарстанда 94 урта һөнәри белем учреждениесе исәпләнә. 26-сы катнаша. Казанда 30 урта һөнәри белем бирүче учреждениеләр эшли. Казаннан барлау 30 уку йортыннан 3 кенә уку йорты шушы темага багышланган конференциядә катнашу ул монда шансы бара кирәк.
Конференция пленар утырыш белән башланып китте. Кунакларны Чистай ауыл хужалыгы техникумы директоры, район хакимияте вәкиле сәламләде. Казаннан да мөхтәрәм кунаклар чакырулы иде. Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллин, Бөтен Россия татар гаиләсе фонды башкарма директоры Миләүшә Гайфуллина һәм Татарстан Республикасы мәгарифне үстерү институты доценты Марат Лутфуллин. Бу тема бик актуаль тема. Әлбәттә, бу җиңел эш түгел. Моның өчен белгечләр дә кирәк. Моның өчен сүздекләр дә кирәк. Сүздекләр, Аллаһка шөкер, бүгенге көндә бөтен фәннәрдә эшләнелгән, минимумнар төзелгәннәр, алар бар. Ләкин дәреслекләр белән проблемалар бар. Ул дәреслекләр инде техникумнарда кулланылган дәреслекләр. Алар укыту процессында барлыкка килә торган әйберләр һәм алар киләчәктә булыр дип уйлыйм. Бүген Чистай авыл хуҗалыгы техникумында татар теле 78, татар әдәбияты 112 сәгать күләмендә укытыла. Үзенең чыгышында әлеге белем йортының мөгаллиме Мулланур Гайнуллин күзәтүләре белән уртаклашты һәм нәтиҗәләр ясады. Бүген көндезге бүлектә укучы 660 укучының 227-се татар милләтеннән, шуларның 24-е генә татар мәктәбен тәмамлаган. 92-95 еллар арасында техникумда без татарша гына белем ала торган төркем оештырырга тырышып карадык. 98% фәннәрен без татарша укыта ала идек, чөнки безнең татар телле укытучыларыбыз бар иде. Ә бүгенге көндә, мәсәлән, әгәр дә шундый мөмкинлек бирелсә, беренчедән укучылар ул дәрәҗәгә җитми, икенчедән укытучылар Чистайда сон буенча рус халкы өстенлек итә, аннан соң татарлар һәм аз сондагы башка милләт вәкилләре. Бүген бу төбәктә чуваш этномәдәни компонентлы мәктәп һәм балалар бакчасы бар. Татар мәктәпләре 7. Булар авылларда, шәһәрнең үзендә татар мәктәбе юк. Милли мәсьәләләр соңгы елларда бик актуаль мәсьәләләрнең берсе. Шуңа күрә безнең максатчан рәвештә эш ресурс үзәге эшләп килә. Бер саны этнокультур компонентны куллану фәнни эзләнү эшчәнлеген оештыру укучыларның икенче гимназия базасында, бишенче мәктәп базасында, модернизация шартларында милли белем һәм тәрбия бирүне тормышка ашыру буенча һәм Чишмә балалар бакчасы беренче балалар бакчасы базасында Чишмә ресурс үзәге эшләп килә. Әлеге ресурс үзәге кысаларында без методик өлкәгә дә, шулай ук милли тәрбия бирү өлкәсенә дә кагылышлы мәсьәләләр белән шөгыльләнәбез. Конференция пленар утырыштан соң 6 секцияга бүленеп дәвам итте. Темаларга килгәндә, алар төрле, күбесе татар телен укытуда инновацион педагогик технологияләргә багышланган. Ике инновацион площадкада без эшчәнлек алып барабыз. Үземә килгәндә инде мин төрле инновацион технологияларны кулланам, чөнки алар хәзерге вакытта бик күп проектлау технологиясында кулланам, проблемалы укыту технологияларында кулланам. Укучыларны төркемнәргә бүлеп, рус төркемендә һәм татар төркемендә татар телен өйрәтәбез. Инновацион технологияләргә килгәндә, минем бүгенге чыгышымның темасы татар телен кулинария һәм татар әдәбияты дәресләрендә кулланып укыту темасы. Һәм инде мондый бәйләнешле дәресләр укыту, бинар интеграль дәресләр бирү безнең укучыларыбызның күп кенә халыкара, бөтен Россия, республика күләмендә үткән конкурсларда дәрәҗәле урыннар алуга ирештеләр укучыларыбыз. World Skills чемпионатында татарлар компетенциясендә безнең укучыбыз 4-нче урын алды. 2008 елдан бирле ресурс үзәк белән җитәкчелек итә. Менә шул ресурс үзәктә без татар теле һәм әдәбият укытучыларын берләштерәбез. Шәһәр укытучылары гына түгел, ә район укытучыларда без 100-дән артык инновацион технологиялар буенча мастер-класслар, семинарлар үткәреп, ел ахырында аның нәтиҗәсе булып менә шул электрон җыентыклар чыгарабыз. Мәктәбездә төрле проектлар тормышка ашырыла, милли юнәлештә бу әлбәттә менә үткән уку елында гына без татар театры проектын, шуннан соң Татар кызы 2017, татар егете 2018 проектлар үткәрдек. Музей ачты, Көнкүреш музее менә булар әлбәттә тәрбия өлкәсендә зур урын алып торалар. Шулай ук конференцияда Чистай районы һәм Чистай шәһәре имам мөхтәсибе дә чыгыш ясады. Ул мәчетләрдә татар теленең уңышлы укытылуын, шул ук вакытта вәгазьләрнең дә татарча алып барылуын ассызыклап үтте. Милләтне тел, гореф-гадәт и кием салым. Ашау өчен менә шушы мохит саклап тора. Хәзер Аллаһка шөкер дип әйтәсем килә. Мәчетләребездә дә, вәгазьләребез, туган телебездә укыла. Бу мәсьәлә дә чишелмәслек мәсьәлә кебек булып
біткен еді, вәғаз. Ол кішінің жаны білен жаны сөйлешу. Әгер де сен өзіңнің тіліңді вәғаздыңлайсың екен, сенің яқшырасың келе. Нешлепсің, біз башқа милетлерін яқшыртасымыз келе. Біз өзі бізнің милеті біз тұрында ойлайық. Башқа милетлер өзлерінің милетлері тұрында ойласынлар. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Шистай. Құрметлі тамашашылар, біз әр уақыт сіздің сұрау тәқдимлерігізіне көз оңында тұтып үшлерге тұрышабыз. Сойлаған елдан тайпылмы ешерге яссын. Исен емін болығыз.